Исәнмесез, сез кайсы як кунагы? Исәнмесез, мин Австриядән делегат, үзем Казаннан тумыш белән. Менә татар яшьләре форумына килдем. Бергә шулай сөйләшергә, танышырга, бергә эш итәргә. Бик батыр бәйрәмнәр узды. Безнең рәисебезнең сүзләрен ишеттек һәм тагын да алдагы көннәрдә дә шулай бергә эшләп, Татарстан, Австрия, Европа татарлары белән бергә яңа проектлар төзергә дип өметләнәбез. Австриядән ничә делегат килде? Австриядән быел 3 делегат килде. Соңгыларның иң күбесе. Һәм Австриядә булай 200-дән артык татар безнең бердәмлектә инде яшибез. Сөембикә журналын укучы хатын-кызларга теләкләрегез? Кызлар, әйдәгез бергә булыйк, бергә тырышыйк, бер-беребезгә булышып торыйк һәм көчебезне күрсәтик.